Вытрезвитель, да он мень ошратты. Ул мине анда исере калып килде. Анын күн итеклерине мин кысты. Ләкин ул мине яхшы яктан күрде. Полицейский булып алия эшли. Инде 6 йыл яшибез без бергә. Ул кеше шәкүлми ат кебек кешни. Оялам аның белән мин йөрергә. Алия. Мужиклар кебек утырмый шасия. Алия. Күлмәү астына бронежилет кия. Алия. Гелтәмсез чыга аның гүбәдия. Алия. Сын кайтсам үйгә ул эт кебек өрә. Ташласам аны мине ул үтерә.